Сәлам, дусларым! Укый да белмим ичмасам. Бу агачларның кайсысы нарат, ә кайсысы чыршысы? Рамай, кил әле монда, булыш әле миңа. Асылкай, алар икесе дә ылыслы агачлар. Алар һаваны начар матдәләрдән арындыра, матурлыклары белән сокландыра, җимеш бирә. Агачлар тагын кошлар һәм хайваннар өчен йорт булып та тора. Менә синең янындагысы ул нарат. Ә менә монысы чыршы була. Әйдә, асылкай, киттек. Мин сиңа үсеп утырган агачларны күрсәтәм. Әйдә алайса, киттек, Рамай. Чын агачны бер нәрсә дә алыштыра алмый инде. Чыршының исенең тәмлелеге. Ах! Чыршының ылыслары кыска, аерым урнашкан, күркәләре озынча. Асылкай, ә син чыршының ылысларыннан яшел он ясаганнарын беләсеңме? Ул нәрсә өчен, Рамай? Йорт хайваннары азыгына витаминлы өстәмә. Бер дә ашаганым булмады шул. Нарат Татарстанда иң киң таралган агачларның берсе. Ул комлы туфракта да, тау битләрендә дә үсә. Ул кояш нурлары ярата. Ай-яй! Нәрсә булды, асылкай? Нарат ылысының энәләре чәнчеде. Сак бул инде, асылкай! Нарат ылысының энәләре икешәр-икешәр. Нарат йөзләрчә ел яши. Алар үзенчәлекле, сәламәтлеккә бик тә файдалы булган матдәләр бүлеп чыгара. Агачлар шәһәрдәге шау-шуны киметә. Нарат чыршы үскән җирдә суларга җиңелрәк, матур агачларга карап яшәве күңеллерәк. Асылкай, әйдә җиргә төшәбез. Оппа! Мин төштем. Син дә төш инде, әйдә. Хәзер, Рамай. Дуслар, сау булыгыз.